أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم. Оқыған ayet кериме Маида сүресі 54-ші ayet кериме. Бүгінгі бағазы біз Аллах Тағаланың biz өзінің құлларын сүю ғаламатлары хақында болашақ. Аллах Тағаланың біздің сүюіне, ничек Аллах Тағала бізді сүйе, аны ничек білерге бар ғаламатлар, шуның хақында бүгінгі бағазы біз. Не үшін бұл теманы сайладық? Чөнки һәр бір кеше тілей көш, қуат, сәламәтлек бүтінісін санап кетсек, кеше бүтінісін тілей. Русча әйткәндә болады. Һәм инде дөньяда яшәгән вакытта иң югары көч, иң югары ярдәм ул да булса Аллаһның гына. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә ярдәм итә иң әүвәл әлбәттә кемгә? Үзенең яраткан кулына. Һәм дә инде шуны белергә буламы? Безне яратамы? Яратса галәмәте бармы? Менә шушы хакында бүгенге вәгазебез. Әлбәттә Аллаһ Тәгаләне ничек яратырга, аның да бар шартлары. Ләкин ул бүгенге вәгазебездә түгел. Бүгенге вәгазебез ул безне ярата. Шушы хакында. Ягъни аның яратуына ирешкән бәндәләр аларга әйтәләр: Әулияулла яки вәли. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә якынлашкан кешеләр. Дус, якын булган Аллаһ Тәгаләгә дус. Аңа әйтәләр араб телендә вәли яки әулия. Шуның өчен иң югары мөхәббәт, иң югары көч, иң югары ярдәм Аллаһтан гына булгач, шуның өчен бу хакта бүген сүз алып барачакбыз. Һәм әлбәттә без мөселманнар, мөмин бәндәләр Аллаһ Тәгаләнең мөхәббәтен казану, аның мөхәббәтенә ирешү, ул мине яратсын, аның мөхәббәте миңа булсын дип биргән мөселманнар әлбәттә белергә тиеш бүгенге вәгазне. Һәм дә әлбәттә гыйбадәт кылган вакытта намаздан башка гыйбадәтләр бар. Урамда да гыйбадәт кылырга була, кеше арасында, ата-ана арасында, дус арасында, күрше арасында, анда да гыйбадәт дип атала. Һәм дә үсемлекләргә, хайваннарга да мөнәсәбәт гыйбадәт дип атала. Хәтта елмаю ул да гыйбадәт. Гөлгә су сибү бисмилла әйтеп, ул да гыйбадәт. Бу гыйбадәтләрдә иң безнең төп мәсьәлә ул әлбәттә ихлас. Ихласлы булу. Һәм дә инде әлбәттә ихлас булганнан соң мөхәббәт темасында ул булырга тиеш тугрылыклы ярату. Ягъни икене ярату түгел, берне ярату. Аллаһ Тәгалә берәү генә. Аллаһ Тәгалә кырында башка берне яратып булмый. Шуңа бу да шарт булып тора. Һәм дә инде әлбәттә кешенең иң әүвәл ул тырышлыгы.
тырышлыгы, шушы юлда, шушы мөхәббәт юлында тырышлык күрсәтү ул әлбәттә шарт булып тора. Һәм дә, ничек әйттек, әүлия яки вәли, Аллаһның дуслары, Аллаһның яратуына лайыклы булган кешеләр, аларга әйтәләр мөхәббәтулла. Сүзендә инде мәгънәсе ачык. Мөхәббәт Аллаһ, була гарәп телендә мөхәббәтулла. Аллаһның мөхәббәте. Аңа ирешергә безләргә, иң әлбәттә нәсәшләргә, аның кушкан әмерләрен, бойрыкларын, фарызларын, Коръәндәге бөтен булган безгә карата әмерләрен үтәргә тырышу. Ягъни кеше иң әввәл тырышырга тиеш. Килеп чыгамы, килеп чыкмыймы, буламы, булмыймы, ул тырышырга тиеш. Ничек әйтәр, бармакны бармакка сугарга тиеш. Ләкин нәрсә әйтәм, Коръәннән нәрсә әйтелгән, шуны үтәргә. Коръәндәге мәсьәләләр, Коръәндәге кагыйдәләр. Һәм дә әлбәттә ничекки җанга, тәнгә генә түгел, җанга да китерә торган зарарлы әйберләр бар. Ул да булса әдәпсез сүзләр, әдәпсез сөйләшүләр, әдәпсез анекдотлар, әдәпсез кыяфәт, әдәпсез кеше. Булар җанга зарар китергән әйберләр. Булардан да кеше тыелырга тиеш. Ничекки кеше, ничек мәктәптә кнопка куялар урындыкка, утырганда бит кеше түзеп утырмый, ул тора. Чөнки зарар килә аның гәүдәсенә. Ул аңа түзеп утырмый, ул тора. Китә аннан урындыкта кадай торган кадак бар. Ул аннан торып китә. Шуның өчен җанга да зарар килгән вакытта кеше торып китәргә тиеш. Аны инде әлбәттә тән сизмәс тә бәлки сизердә, нинди дәрәҗә кешегә ирешкән. Ул урыннан торып китәргә тиеш, чөнки җанына зарар килә. Чөнки колак ишетә зарарлы сүзләрне. Һәм дә инде шулай кагыйдәләрнең берсе ул да, кем Аллаһның яратуына, мөхәббәтенә лайыклы булам дип тели, инде сорау бирергә булмастыр, кем теләми арабызда дип. Бөтен кеше тели Аллаһның яратуын. Чөнки Аллаһ Тәгалә яраттымы сине, тагын да зур ярдәм итүче кем бар Аллаһтан югары? Ризык темасындамы, акча темасындамы, сәламәтлек темасында ширләде ярдәм итүче табибмы? Юк, Аллаһ Тәгалә. Әгәр ул сине яратса, тагын нәрсә кирәк? Бу очракта да шушы ирешергә, шушы мөхәббәткә ул да булса шарт булып тора, аның безгә биргән язмышына ризалыкны күрсәтү. Ягъни иртән торып каршыбызга кем чыкса, нәрсә чыкса, ризалыкны күрсәтергә. Ягъни канәгать булырга. Бармы, юкмы, теләгән әйбер, теләгән максатка ирешеп булдымы, җитешеп булдымы, вакыт җиттеме, юкмы, аңа нәрсә эшләргә кирәк? Канәгать. Бу шартта да инде кеше уйласа, әгәр эшкә соң калса, ярар инде дип түгел. Бу түгел, бу башка. Максат куелган. Максатка ирешмәде, эшкә соң калды һәм дә ризалыкны күрсәтте, канәгать булды түгел. Ул вакытта әлбәттә кеше үкенергә тиеш соңга калганы өчен. Чөнки вакытында барга тиеш. Соңга калса, димәк ки, әлбәттә гаеп. Монда сүз бара максат хакында. Максатны куйды, барды, ләкин максатка ирешә алмады. Бу вакытта ул канәгатьлек күрсәтергә тиеш. Ризалыкны, ягъни шашын йолкып, мин шушы максатыма ирешә алмадым, нәрсә булыр дип үзен кыйнамаска, кайгырмаска. Нәрсә әйтергә? Димәк ки, бу эштә бер хикмәт бар, Аллаһ Тәгалә миңа яхшырагын әзерләгәндер. Яки минем максатым дөрес түгелдер дип, үзен шулай үзенә сөйләп, дуга кылырга тиеш. Миңа максатым ялгыш булса төзәт. Һәм дә миңа сабырлык бир дип әйтмәскә, нәрсә әйтергә? Сабыр итүчеләрдән кыл. Чөнки сабыр иткәннәр белән Аллаһ Тәгалә бергә дигән. Һәм дә кем көндә тырышып, Аллаһ Тәгалә турында уйлап, мөхәббәте турында уйлап, аңа ирешкән кеше
ирешергә барган, ирешергә теләгән кеше саклый башлый күзен, колагын, қолын һәм аягын. Саклый һәр Аллаһка каршы килгән, дингә каршы килгән һәр нәрсәдән. Харамнан гына түгел, хәтта макрухтан да. Кайбер кеше харамга гына искә ала, харамга гына күз алдына тота, харамны гына. Макрухларга исе дә китмей. Доңгыз булса, ул харам ди. Сыер ите булса, сарык ите булса, тик табада доңгыз да пешкән һәм сыер ите дә пешә. Ул аңа нәрсә әйтә, ул бит сыер ите хәләл ди. То есть аңа нәрсә игътибар итмей. Шуңа монда да шундый төп мәсьәләләргә дә нечкәме ул мәсьәлә, яки зур мәсьәләме игътибар итәргә тиеш. Бу кемгә сөйлим? Кем Аллаһның мөхәббәтенә ирешергә тели. Һәм дә инде үзен һәр вакыт уйлый, төшенә, фикерли ул Аллаһның кулы һәм Аллаһныкы гына. Аның гына кулы. Әлбәттә, кул сүзе бәлки кулакка тигәнәк кебек керәдер, чөнки кул бит ул кем ул бит. Үзенең ихтияры булмаган, үзенең теләге булмаган, буйсынып яшәргә тиеш булган бер слуга, русча әйткәндә, раб. Ләкин монда сүз бара кешенең кулы хакында түгел, хуҗа, дөньяның хуҗасы, шушы вакытның хуҗасы, көн, төннең хуҗасы булган Аллаһ хакында бар, аның кулы. Бу юлда булган кеше, кем бу юлдан барса, кем шушы юлдан йөрергә тырышса, кем шушыны уйласа, фикерләсә, кайгырса, шушы юлда булыйм микән, булмыйча калмыйм микән дип кайгырган кеше, тик бер Аллаһка гына ышанган кеше, һич шиксез ул иминлек эчендә яшәр. Имин. Русча әйткәндә безопасность. Имин. Аның бөтен юлы, гомере, эше була иминлектә. Ние? Чөнки кайгырганда Аллаһ Тәгалә барлыкка китерә, яхшылыкны да, бәхетне дә Аллаһ Тәгалә, байлыкны да, факыйрлекне дә ул. Шуның өчен ул яши тулысынча иминлектә, чөнки ул шушы юлга басты, шушы мөхәббәт юлына басты. Һәм бу да хадис белән әлбәттә исбатланган. Бу безнең генә сүз түгел, бу хадистан килә. Хадистә хадис атала Кудси. Кудси хадисны беләсездер, ул Аллаһның сүзләре, тик Коръәндә юк. Бу Бухари, Имам Бухари җыентыгында килә, 7-нче том, 190-нчы биттә әйтелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: Кем минем дусларымнан берсенә дошман булса, минем дусларымның берсенә, дуслар Аллаһның күп. Шуның берсенә кеше дошман булса дип әйтә. Дошманлык игълан итсә, мин аңа сугыш игълан итермен ди, сугыш. Карагыз, Аллаһ Тәгалә ничек үзенең кулын яклый. Бер кеше бер кешегә нәрсә әйтә, син миңа дошман. Әгәр берсе Аллаһка якын кеше булса, шушы ничек әйтәбез, собеседник. Ул вакытта аны яклый үзе Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә, кем аңа дошманлыкны игълан итсә, мин аңа сугыш игълан итәм дип әйтә. Шушы сөйләшкән арада сугыш. Минем кулым үзенең буйрылган фарыз гамәлләрен үтәгән вакытта ул минем сөюемә, минем мөхәббәтемә якынлашыр дип әйтә. Һәм инде нафил гыйбадәтләр кылып, нафилә. Ул вакытта минем ризалыгыма, мөхәббәтемә якынлашырга көндә дәвам итер. Якынрак, һәм дә ниһаят миндан яратырмын дип әйтә. Менә бу безнең нәрсә? Нәтиҗә. Аллаһның яратуы. Мен дә ахырда нәтиҗәдә яратырмын дип әйтә. Миннән яраткан вакытта, шушы яраткан заманда
Ишеткән аның колагы, мин булырмын дип әйтә. Караган күзе, күргән күзе, мин булырмын дип әйтә. Тоткан кулы, мин булырмын. Йөрегән аягы да, мин булырмын дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә нәрсәне санады, бөтен гәүдәне санап чыкты. Колакны әйтте, күзне әйтте, кулны әйтте, йөрегән аякларны әйтте. Әйтә бит дүртлек. Дүртесе дә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин булырмын дип әйтә. Һәм дә миннән нәрсә теләсә, теләгәнен бирермен. Миңа сыйынса, ярдәм сораса, әлбәттә, шиксез, мин аны яклармын дип әйтә Имам Бухари хадисендә. Менә бу нәтиҗә нинди? Кем Аллаһның мөхәббәтенә лайыклы була һәм дә шушы юлга баса. Һәм дә әлбәттә инде шушы мин аягы булырмын, колы булырмын, күзе, колагы булырмын дигәч, ничек аңларга моны? Аллаһ Тәгалә кул була аламыни минем яки күзем? Әлбәттә моның бар аңлатмасы. Аңлатмасы да бик хикмәтле нәрсә әйтә. Бу хадискә кем ирешә, кем бу хадискә җитешә. Ул вакытта мин аның кулы булырмын дигән аңлата нәрсә? Аның кулы дин юлында гына эш итәр. Дин юлында дигәне без мәчеттә эш эшләү түгел, гомумән пәйгамбәрнең тормышына карасак, пәйгамбәр мәчеттә гомер үткәрмәде, тиҗарат алып барды, көтте, кием текте, ашырга пешерде, су кыйдан ташыды, ягъни эш эшләде, хәтта базарда ашатты яһудине, сукыр яһудине ашатты, үз кулы белән чәйнә биреп ашатты. Кулы булырмы дигәне шушы дин юлында булыр. Ягъни сул юлга тайпылмас дигән аңлата. Менән күзе булырмын дигәне нәрсә? Ул күз Аллаһка әйләнә түгел, юк, ул мәгънәдә түгел. Күзе карар тик яхшы нәрсәгә генә. Һәм дөньяда да яхшы нәрсәне генә күрер. Начарлыкны күрмәс. Балкыртына әйләнә. Балкырт хакында күп сөйләдек. Балкыртның сырлары дөнья ничек? Дөнья шәшкә ди. Шебенән сырлары дөнья ничек? Дөнья шуп уясы дип әйтә шебен. Икесе дә дөрес сөйли. Чөнки балкырт шәшкәне генә күрә, шебен шупны генә күрә. Шәшкә булса да ул аны күрми. Бар, булса да күрми. Аягы булырмын дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Нәрсәне аңлата бу? Аллаһ Тәгалә аякка әйләнәме? Юк, әлбәттә алай түгел. Бу аңлата аяк дөрес юлда йөрер, изге юлда йөрер, шиткә тайпылмас, сулга бармасын аңлата. Һәм дә гомумән шушы күз, кул, аяк, колак булырмын дигәне шушыны аңлата. Димәк ки, колак ишетер тик яхшылыкны гына. Яман сүзләр, анда шаяру, яки кешене көлдерү, яки башка мәсьәләләрне андый урында ул аны ишетмәс. Булса да ишетмәс. Эләксә дә ул урынга ул аны ишетмәс һәм дә күрмәс. Шушыны аңлата шушы хадис. Әбәгазның алдында укыган аяты кәримә Маида сүрәсендә 54-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй иман иткән бәндәләр, Аллаһ Тәгалә мөэминләргә эндәшә. Кем мөэмин, кем иманны кабул итте, мөэмин дип әйтелә, иманлы кеше мөэмин. Аллаһ Тәгалә әйтә мөэминләргә генә. Кайбер аят кәримәдә я юханнас дип әйтә. Әй кешеләр. Монда кешеләргә дими, нәрсә? Тар. Кешеләр күп, мөэминләр әз генә. Вот шушы әзгә генә әйтә Аллаһ Тәгалә. Әй иман китергән бәндәләр. Арагыздан бер кеше диннән чыкса, башта мөселман, аннан диннән чыкты. Мөселман булмады. Намазын ташлады, сирәк укый башлады, мәчетнең юлын онытты, динне онытты, диннән чыкты. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем диннән чыкса, ул вакытта мин икенче бер бәндәне китерермен, алмаштырырмын дип әйтә. Шулай алмаштырам ди. Әгәр берсе диннән чыкса, дин кагыйдәләрен бозса, мин аны алмаштырырмын, икенче берсен китерермен. Аллаһ юлында ул сугышыр. Һичбер кеше алдында
Dünya hususunda baş eğmez, hem de uyalmaz, hem de din hukukunda dinini nesaytır, üter dibete din kalidan. Bu Maide suresi 54. ayet. Bu Allah Teala'nın bir bulegidir dibete Allah Teala. Şuşa mine sıfat, bu bir buleg. Kim dinden şıgam dise, onun oruna ikinci bir kişi gelip, hatta Allah Teala kişi değil mi? Kavim dibete, halk. Ayet-i kerime başlana bir kişiden kim dinden çıksa dibete. Ayetin ahırında halk dibete. Даже aytırga bular, bu ayet-i kerimede bir kişi oruna bir kişi kelirge mümkün. Birisi de, yaki 10 kişi halk dibete, bir kişi çıksa, onun oruna halkını getirirmin dibete, bir kavim getirirmin ki, onlar Allah yolunda soğuşurlar, hem de din için küreşirler. Bu bulakni ise Allah Teala bire, kimge teli şuna gana bire. Çünkü Allah Teala merhameti, ihsan, hem de yumartlığı kiyim dibeydi. Bu ayet-i kerimede şuşa süyu, muhabbet hakkında bara. Yani Allah Teala'nı süygen kişiler ben almıştıra süymegenlerini. İkinci bir hadiste benim tağın açıklayıp gele, Feyzül Kadir diyen kitapta, onda ayetiyle, eğer Allah Teala bir halkını süyse, bir cemaatini süyse, bir toplanğan bendelerini kişilerini süyse, onlarını bir belege uçratır. Bu iş etkende tedavire ne pravire degen bizden cümlege doğru kele. Yani bir kişi aytsa, gel yaxşıgına bula mı? Yok, Allah Teala imtihan kıla. Cemaatni yaratsa Allah Teala bir cemaatni. Söz bara kişinin Allah'ını yaratı hakkında değil, Allah kişini yarata. Tema şuna bağışlanған. Muhabbet Allah'tan. Şu tema. Allah Teala bir halkını, bir cemaatni süyse, onlarga bir türlü bela birir, hem imtihan kılır, deyip aytı. Şol vaqtda da indi, şu imtihanını, kişi beleni bal deyip görse, vaqtda demek ki o şu yolda yürüy. Hem de ahırda hadis, bu İmam Müslim rivayetinde kele 8. tom, 41. bitte. Allah Teala aytı Cebrail feriştege. Bu hadis peygamberin hadisi. Hadis bulgaç peygamber aytı. Peygamber aytı Allah Teala bir kişini yaratsa Cebrail aleyhisselamga vahiy kıla. Ona aytı. Men falan kişini yarattım. Sen de onu yarat. Allah Teala ne aytı? Buyura. Sen de onu yarat. Men onu yarattım deyip aytı. Şundan soň Cebrail ferişte onu yarata başlayır şu kişini. Şundan soň kök halkı degenimiz ferişteler indi. Belki de kökte bulgan peygamberler de kök halkı deyip aytılır. Olar aytırlar, kök halkı aytırlar. Allah Teala falan kişini yarata, biz de yaratабыз deyip kök halkı aytı. Hem de kök halkı da yarata başır şu kişini. Indi Allah Teala yaratıp, ferişte, Cebrail ferişte, hem de bütün ferişteler kökteki yaratsa bizni. Mağardan da büyük tağı nese gerek. Nindi selametlik, nindi baylık. Hem de yaratkan şu kişi, Allah Teala yarata o kişini, Cebrail ferişte, hem de kök halkı yarata. Şundan soň şu yaratı hissi, yaratı muhabbeti tarala, tilaktagi bütün halkka, şu kişiге. Hem de kerisinçe, Peygamber zeydi, eğer de Allah Teala bir kulun yaratmasa, bir iş işledi, bir yalgış, lağnetke layıklı bulgan.
Аллаһка каршы килгән бер эшне эшләп, Алла Тәгалә әйтә, Җәбраил фәрештәгә әйтә, мин фәлән кешене яратмадым. Син дә аны яратма ди. Җәбраил фәрештә дә аны яратмый башлый. Хәтта киресенчә нәфрәт башлана. Нәфрәт. Ләкин кемнән? Иң югарыдан. Шуннан соң да күк халкы да аңа нәфрәтләнеп карый башлый. Бу нәфрәтлек тә күңелләргә сеңә, тирәктәге кешеләрнең күңелләренә сеңә һәм дә ахырда бу тарала, шушы нәфрәт шушы кешегә карата. Һәм дә инде шуңардан Аллаһ Тәгалә безгә шушы юлда йөргән насыйп итсен, шушы аны ярату һәм дә ул безне яратсын, чөнки ярату килә аңардан. Ярату һәр вакыт килә югарыдан аска. Шуңа Аллаһ Тәгалә яратса, ул вакытта бездән ярата алабыз. Инде безне яратканы күренә, чөнки без монда. Һәм дә безгә дә аны яраткан кешеләр арасында да булырга насыйп итсен, күңелләргә дә аңа карата мөхәббәтне салсын, һәм дә ул аның затына ничек лаеклы бар мөхәббәт, шул мөхәббәткә аның затын яраткан мөхәббәткә лаеклы кылсын. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасана, фил ахирати хасана ва қина азабан нар, би рахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар.